Hürmetli zeyliler, qadrli xotin qizlar, әниләр, әбиләр, сезне 8 март халыкара хатын кызлар көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Хатын кыз булу югары дәрәҗә. Сез дөньяга яңа тормыш бүләк итәсез, гаилә учагын саклыйсыз, шатлык, гармония һәм тынычлык китерәсез. Сез тугрылыклы тормыш терәге, ирләрегезнең төп таянышы. Районыбыз хатын кызлары, укытучылар, табиблар, авыл хезмәтчәннәре, эшмәкәрләр, җитәкчеләр хезмәт эшчәнлегенең барлык өлкәләрендә дә үз вазифаларын югары дәрәҗәдә башкаралар, яхшы нәтиҗәләргә ирешәләр. Районда хатын кызларыбыз хезмәт куймаган бер генә тармак та юк. Хезмәтләрен намус белән башкарып, актив тормыш рәвеше белән туган районыбыз һәм республикабыз үсешенә өлеш кертүчеләргә зур рәхмәтләремне белдерәм. Хөрмәтле хатын кызларыбыз, сезгә ныклы сәламәтлек, бәхет, иминлек, иң якты теләкләрегезнең тормышка ашуын һәм тыныч күк йөзе телим. Сезнең һәр кайсыгыз якыннарыгызның, туганнарыгызның мәхәббәтен, хөрмәтен һәм кайгыртуын туеп яшәсен. Зур ихтирам белән, район башлыгы Разиф Кәримов.